Assalamu alaikum, muhtaram millettəşlərimiz. Türlü tübəklərdə yaşayışı xalqımız tırmışındağı vaqiğalar həm şiraşular bilən tanıştırığını davam etəbiz. Siz tatarlar tapşırığın qarıysız. Bugünkü çıxarılışda. Məcburi çikləni icad üçün kirtə bulalmay. Eşimiz qoynap ulduradı. Onun üçün qasırğı gündü biz toxtamayız. Gününü qurtdirib işlərimizini ulduramız. 8-ci distəyə çıqqaç şair bulub bulamı? Теңдәш булды җилләр йөргән юлда, терәк булды авыр чагында, битләремнән сипап үтеп китте, адашма дип йөргән юлымда. Ул яралар бүген дә төзәлми. Как Суворов сказал, пока последний солдат не будет захоронен, война не закончилась. Кем ул нарком Шәрәфиев? Татар энциклопедиясында шактый мәгълүмат бирелгән. Шәрәфиев Сәйид Минһаҗ улы. Məcburi çikləni günlərində Sibirlilər yerli avtorlarının şiirlərini oxuyurlar. Bu konkurs ğinvar ayında elan edilgan idi. Həm ul idə oturuq günlərində tezligin arttırağına bara. Konkursda qatnaşıcılarının yerli şairlər icadına qızıqsınığı yıldan yıl artdadı uyuşturucular. Tolıraq aldağı yazmada. Тышта ицким йөрмәслек, буран кутыраты ян. Шагыйрә Клара Кучкованың Пуран шигырен Тимур Мөхәммәтшин махсус туган телем Сибир татар теле онлайн шигырь конкурсы өчен өйрәнгән. Аңа 9 яшь һәм ул беренче тапкыр катнаша. Бәйгене Сибир татарлары һәм Төмән өлкәсендә яшәүче татарларның милли мәдәни мөхтәрияте уздыра. Онлайн проектның максатларына килсәк, Сибир татар теленең матурлыгын күргәскәле, самосознанияны Сибир татарларының күтәреп үстергәле. Туган телне белеп аша, милли мәдәниятне һәм традицияларны популярлаштыргалы. Сибир татар телне һәм мәдәниятне пропагандировать иткәле, телне саклагалы. Кызыксынуны арттыргалы Сибир татарларының язучыларының эшләре аша. Яшь буынның интересларын үстергәле, Сибир татар халкының традицияларына. Уку өчен 5 китап интернет челтәргә куелган. Катнашучыларга Сибир татар авторлары Галия Абдуллина, Клара Кучковская һәм Мөнирә Хөснетдиноваларның әсәрләре тәкъдим ителгән. Минең туган телем Сибир татар тел дигән Сибир татар телдә шигырь укучыларның ярышы. Ул кәрәкле эш дип әйткәле булаты. Ник дисәң, ул Сибир татар телдә язган шагыйрьләр белән таныштыраты, аларның үнәрлелеге белән таныштыраты. Бер ничә китап чыккан безнең Сибир татар телдә. Без аларны конкурстан алда интернетка чыгардык. Ныңкы положениясын біз 2019 елда постырып чыгардык группаларда, төркемләрдә, интернетта, ул пор контактта, одноклассникларда, фейсбукта, онда ничек катнашкалы тоек нимә ясалган видео катнашу роликларны ястырып ибәрү кирәк электронный почтага. Ул почтадан без видеороликларны алып, аннары чыгарабыз үзебезнеңке социаль төркемләрдә, группаларда. Интернет челтәргә куелган китаплар дөньяның төрле илләрендә гомер итүче татарларга барып җиткән. Авторларның шигырьләрен Төмән өлкәсе, Ямал-Ненец автономияле бүлгесе шәһәрләрендә, Омск өлкәсендә укыйлар. Әлеге төбәкләрдән конкурста катнашу өчен гаризалар кабул ителгән. Видеороликлар арасында үз шигырьләрен укучылар да бар. Бер ничә шигырьләр, бер ничә кешенең шигыре елып, менә бер китаплык ягыта шигырьләр елып калды. Санкт-Петербургтан Зәйдә Аликова әлеге шигырь юлларын ерак, әмма күңеленә бик якын Сибиргә багышлый. Аваларда откан кошлардай, минең инәм яшьләй китте. Аны сагынып йырлар яздым. Сибир татар теленең кәрәклелеге, аның яңгырашы, аның яме ишетелә, күренә. Бу телдә менә шигырьләр язып була икән, бу телдә менә язып та була икән дип кеше күрәтте, масаятты, усаңы күтәреләтте. Бәйгегә гаризалар кабул итү май ахырына кадәр дәвам итәчәк. Катнашучыларның яше шикләнмәгән. Җиңүчене онлайн игълан итәчәкләр. Планнарыбыз безнеңке көн. Безнеңке эшебез кайнап ултыраты. Аның өчен касыргы көндә без туктамайбыз. Көннән-көнне
күттереп эшләребезне булдырабыз. Ләйсән Садретдинова, София Хайруллина, Татарлар Төмән өлкәсе. Ул үзен шагыйрь дип санамый, әмма иҗат тупланмасында 40-тан артык шигырь җыелган. Кайберәүләре музыкага салынган. Ирек ага Сафиуллин каләмне 80 яшькә якынлашкач кына ала. Ана, ватан, җир, изге кешеләрне олылау аның иҗатының төп темасы. Сүз Магнитогорскидагы хезмәттәшләребезгә. Күп шигырьләрен әниләргә багышлаган, үз әнисен бары тик фоторәсеме буенча гына хәтерли. Аны ул иң кадерле әйбер, мирас итеп гомере буе саклаган. Жизнь держится за счет мам. Я всегда мечтаю и завидую, которые люди прожили с мамой. Потому что я этого тепла не видел. 6 яшендә ятим кала Ирек Фәсәх улы. Салкын тиюдән 1943 елда әнисе вафат була. Әтисе фронтта. Кичкенә Ирекне 2 апасы белән балалар йортына җибәрәләр. Әтисе сугыштан кайткач 2нче тапкыр өйләнә. Тик үги әнигә балалар кирәк булмый. Ана белән генә дөнья матур, алар гына яшәү терәге. Балам дип изгеләнә ана, алар гына яшәү дәвамы. Балачагым һәм яшүсмер тормышым күңелемдә иң авыр хатирәләр калдырды. Армия миңа оҗмах булып тоелды, ди Ирек Фәсәх улы. Хәрби хезмәттән соң 1958 елда Магнитогорскка килеп, лаеклы ялга чыкканчы металлургия комбинатында хезмәт итә. Биредә ул 60 елдан артык гомер итсә дә, туган ягы Минзәлә җирләрен сагыну әле дә үтми. Гаиләсе белән Татарстанга кайтып яшәргә берничә тапкыр җыена. Әмма язмыш шулай кушкандыр. Магниткада кала. Хатыны вафатыннан соң кызын тәрбияләп үстерә. Бердән-бер баласы да вафат булгач, ятим калган кичкенә онагын аякка бастыра. Онык чагында тәрбияли. И бабушка, и дедушка, и папа, даже иногда мама. Мама постоянно работает, поэтому я с ним. Он заменил мне отца. Без него мы свою жизнь не представляем, потому что для нас он надежная опора. Это наш тыл, крепкий тыл. Тормышта якын кешеләрсез ничек авыр икәнен Ирек ага үзе татып белә. Туганлыклы саклагыз дигән шигырь дә язган ул. Гомумән туганлык темасы аның иҗатында еш күтәрелә. Күбесе газета битләрендә басылып чыккан, кайберләренә композиторлар көйләр дә язган. 78 яшендә генә үз кичерешләрен шигъри юллар итеп кагазга күчерә башлаган Ирек Фәсәх улының әсәрләре бүген 4 дистәдән артыкка җыелган. Иҗади эшчәнлегенең 5 еллыгы уңаеннан үткәрелгән шигырь кичәсендә шушы елларда язылган әсәрләр яңгырады. Кайтыр идем илгә, кошлар белән бергә, эзләр идем күңел җылысын, кайтып булмас инде, күреп булмас инде, аерылгач туган илеңнән. Тормыш мәшәкатьләре җитәрлек булса да, иҗат турында бер көндә онытмый Ирек Сафиуллин, чөнки ул аның тормышының аерылгысыз өлеше. Күңелендәге моңны ул шигърият белән уртаклашып гомер итә. Озын еллар үттем ялгызлыкта, урман аша иде барасы. Урман шавын тыңлап, кошлар сайраганда, күңел ярасына дава табасы. Тиңдәш булды җилләр йөргән юлда, терәк булды авыр чагында, битләремнән сипап үтеп китте, адашма дип йөргән юлымда. Гөлдәр Хафизова, Татарлар, Магнитогорск. Ох, татарның урдалары, алтын гасырлары, мурзаларның данлылары, затлы асыллары, син үзең дә иптәш мурза шулар нәселеннән, хәтереңә синең нинди серләр яшеренгән, әрнидер шал тарихларда калган тамырларың, сакланган әле һаманда мурза чалымнарың. Бу дөньяда бер нәрсә дә булмый бер дә юктан, синдәге бу улпатлык та калган мурзалыктан. Сине күргән сайын уйлыйм татар мурзаларын, уйлыйм шөһрәтле чакларын, уйлыйм моңзарларын. Кызгансак та, сызлансак та кайтмас үткәнебез, өр-яңа гасыр килә, ул безнең шур башыдыр. Син инде мурзам татарның соңгы мурзасыдыр.
Hürmetli тамашачылар, siz татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Ул яралар бүген дә төзәлми. Как Суворов сказал, пока последний солдат не будет захоронен, война не закончилась. Кем ул нарком Шәрәфиев? Татар энциклопедиясында шактый мәгълүмат бирелгән. Шәрәфиев Сәйид Минһаҗ улы. Бик Ватан сугышы яралары, аның каһарманнары һәм курбаннары турындагы хәтер үткәннәрдә калмады. Инде ярты гасырдан артык Россиядә сугыш булып узган иң кайнар нокталарда эзләнү эшләре алып барыла. Ул уңайдан бу җирләрдә төрле отрядлар эшли. Кабарда-Балкар Республикасының Эльбрус авылында да эзләнүләр алып баручы шундый бер төркем бар. Гилия Садыкова да сугышның кайнар эзләре буйлап Эльбрус тавына юл алды. Биредә һәр нәрсә биеккә, күкләргә омтыла. Хәтта елгалар да үргә ага бу җирләрдә. Адәм балалары да шушы агымга, табигать агымына кушылып яши. Менә без дә хәзер Россиянең ул гына да түгел, Европаның иң биек ноктасы булган Эльбрус тауына юл алдык. Эльбрусның биеклеге теңизге караганда 5000 белән 600 белән 42 метр барды. Теңизге караганда. Эльбрусның аты Эльбузда деген, Эльбруста дейли. Эл деген эл, бузушу, бузду үсү. Дагы да башка Миңнитау дейли. Миңнитау энди бизинче айтсаң, Миңниликтау, Вечная гора, да. Һәм бөеклек бу ике төшенчә арасында уртак яклар күп. Эльбрус тауына күтәрелүебез дә бер дә юкка гына түгел. Менә инде ул ике кыялы Эльбрус тауы. Без менә хәзер 3500 метр биеклектә басып торабыз. Әлеге тау битләренең тарихи әһәмияте дә зур. Чөнки нәкъ менә шушы җирләрдә 1942 елны кан куйгыч сугышлар барган. Совет гаскәрләре арасында безнең милләттәшләребез, татарлар да бар. Тарихчылар әйтүенчә, Кавказ өчен сугыш 1942 елның 25 июлендә башланып, 1943 елның 9 октябрена кадәр дәвам итә. 344 меңнән артык кеше үлә, 605 мең кеше авыр яралар ала. Эльбрус тауында гына 367 совет сугышчысының гомере өзелә. На этих высотах у подножья Эльбруса, значит, дивизия, отборная дивизия немцев Эдельвейс, наступая сверху, находясь на высотах 4500 и выше, советская армия и рота, которая защищала Эльбрус, поднималась снизу, с ущелья Терскол, и вот на этих высотах были бои. Иң биек урында урнашкан һәйкәл дә биредә. Монда Эльбрус тауында көрәшкән батырларның исемнәре уелган. 2 дистәдән артык татар фамилияләре. Мы на высоте, начиная от 4500 метров и выше, занимаемся поисками. Сложность работы в том, что, во-первых, труднодоступные места, во-вторых, зимой возможности нет заниматься поиском, потому что снег и льды еще не начинают. Когда льды начинают таять, лед поднимается, естественно, из-под льдов
таявших льдов появляются останки. Бу эшләр көтелмәгәндә башланып китә. 2011 елны Эльбрус тауында канат юлын төзүчеләр кеше сөякләренә тап булалар. Аларның Бөек Ватан сугышында һәлак булучыларныкы икәнлеге ачыклана. Һәм 2012 елны 5 кешедән торган эзләнү отряды оеша. Алар хәзер архивлар, хәрби комиссариатлар белән эшләүне дә алып бара. Ул 2 елның içinde 90 солдатны 1942-43 жылларда Эльбрустың төresinde уруш etken солдатларны сүйеклері табылып, терс кол элде асыралган бу. 4-сенең исем фамилиясын ачыклауга да ирешкәннәр, 32-се әле экспертизада, 58-се җирләнгән. Каберлекләр авылдагы һәйкәл янына куелган. Сугышта башын салган хәрбиләрнең исемнәре белән яңа стеллада калкып чыккан. Мен артымда памятникны 2 жыл була турганына 5-6 милләт барды. Татарлы да барды, чувашлы да барды, орыслы да барды, эбзеле да барды. Ала барысында мында уруш өткенле безне жерлеребезне немістен куткарганлар. Как Суворов сказал, пока последний солдат не будет захоронен, война не закончилась. Поэтому будем работать до конца. Гүлия Садыкова, Татарлар, Кабарда-Балкар Республикасы, Эльбрус тауы. Туган көне уңайыннан каһарман шагыйрь Муса Җәлилнең очраклы рәвештә сакланып калган нибары 5 секундлык кадрларны эфирда күрсәткәндә, титрдагы бер фамилия игътибарны җәлеп итте дип җиткерә Рөстәм Нәбиуллин. Тайсыр югары советы сессиясында чыгыш ясаучы финанс наркомы Шәрәфиев. Кем ул? Бүген без Тайсырга 100 ел сәхифәсендә шул сорауга җавап бирербез. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Халкыбызның яшәешен, республика үсешенең төрле этапларын чагылдырган кино хроника кадрларын карап, үзеңә кирәкле темаларны барлап, өйрәнеп куюың була. Шул кадрлар тагын ниндидер мәсьәлә алдына китереп куя. Күрнекле герой шагыйрь Муса Җәлилнең очраклы рәвештә генә сакланып калган 5 секундлык сюжетын күрсәткәндә бер титр игътибарны җәлеп итте. Тайсыр югары советы сессиясендә чыгыш ясаучы финанс наркомы Шәрәфиев. Кем ул? Кызыксына башладым. Татар энциклопедиясендә шактый мәгълүмат бирелгән. Шәрәфиев Сәйит Минһаҗ улы Вятка губернасы Алабуга өязенең Псәй авылында 1906 елның гыйнварында туган. 1975 елның гыйнварында вафат булган. Искә төшерик. Бу төбәктә 1918 елның җәендә көзендә гражданнар сугышының кызган чагы. Аннан соң 1919 елның язында Колчак гаскәрләре республиканың көнчыгыш, көньяк-көнчыгыш өязләрен басып алалар. Бар тик 1919 елның июнендә генә бу төбәк Колчак гаскәрләреннән азат ителә. Это было начало разгрома колчаковских орд, которые вышли на реку Вятка, стремясь продолжить свое наступление на Волгу. Но им был путь прегражден. Инде сугыш ялларыннан соң еркінләп сулыш алып яшәргә генә җыенган халыкка моңа кадәр күренмәгән корылык, ачлык газапларын кичерергә туры килә. Менә шундый вакыйгаларны күргән Шәрәфиевләр гаиләсенә дә
жеңілдерден болмағандыр. Әнесі Фатима, әтисе Минхаж тәрбиесінде ақыллы, сабыр құлықлы Сәйет. Менә шушы вакыйгаларның барсында күңеленә сеңдереп үскәндер. Білім алып, һөнәргә өйрәнү максатыннан Сәйет Алабуга педтехникумына укырга керә. Ләкин тормыш авырлыгы, ярлылык укуын туктатып эшкә күчәргә мәҗбүр була. Башта Псәй авылы советы секретаре булып эшли. Аннан төрле районнарда финанс буенча шактый тәҗрибә туплап өлгерә. 1936 елда Теләнче Тамак Ворошилов районы башкарма комитеты рәисе була. Ә инде 1937 елда СССР Югары Советына депутат итеп сайлана. Шул ук елны ТСРның финанс комиссары итеп билгеләнә һәм бу хезмәтне ул 1942 елга кадәр дәвам итә. 1950 елга кадәр халык комиссарлары советы рәисе була. Бөек Ватан сугышы елларында республика алдында торган катлаулы бурычларны тормышка ашыруны оештыручы хөкүмәт эшлекләренең берсе. Ул 2 тапкыр Ленин ордены, Хезмәт Кызыл байрагы ордены, почет белгесе орденнары белән бүләкләнгән. Впереди суровые испытания. Татарский народ, как батыр, станет в один строй со всеми народами-братьями. Елның июнь айында ТСР халык комиссарлары каршында эвакуация буенча совет оештырыла. 1941 елның октябрь айында Казан оборона комитеты төзелә. 1941 елның ноябреннән 1942 елның язына кадәр көнне төнгә ялгап, ару-талуны белмичә Казанны саклау корылмалары төзелә. 1942 елның июнь айында Казанда Урта Идел һәм Кама буе ресурсларын оборона ихтыяҗлары өчен туплау буенча комиссия төзелә. 1943 елның июлендә Татарстанның Шүгер һәм Баулы районнарында беренче промышленность дәрәҗәсендә нефть чыгара башлау бурычы куела. Республика халык хуҗалыгының барлык тармакларын хәрби җайга үзгәртеп кургач, Татарстан фронтны сугыш кирәк-яраклары, кораллар белән тәэмин итүче ире арсеналларның берсенә әверелде. Тыл һәм фронтның какшамас бердәмлегенә ирешү өчен кулачлы эшләр башкарыла. Только в первые месяцы войны в Казань, Чистополь и в другие районы прибыло оборудование 70 заводов и фабрик, около 300 тысяч беженцев. Экономика Татарстана преобразилась, из мирного превратилась в военное. Татарстан стал центром приборостроительной, химической и авиационной промышленности. Бу урында пауза ясыйм. Сәбәбе сугыш елларында тылда бөтен яшәешне үзенә буйсындырган, бөтенесе фронт өчен, бөтенесе җиңү өчен дигән лозунгның мәгънәсен бүгенге көндә, бүгенге заманда, бүгенге буынга нинди сүзләр белән әйтсәң дә
Düşünüрлік болмас, аңларлық болмас. Бар дек, міне соғыс жылларында бүтін ауырлықны, бүтін ғазапларны өз желкелеріне көтеріп, алға қойылған борышларны башқарып шыққан үлкен буын тетрәнеп искә төшереп, ничек кирәү шулай аңлый алыр. Бүгінгі менә шулар хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без һәр вакытта сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күз уңында эшләргә тырышабыз. Исән, имин булып хәбәрләшеп яшик. Сау булыгыз.